Сайлауны нәрсә шын сайлау итә? 17-19 сентябрьдә Русия Думасына сайлау үтә. Быел да ул оппозицияны һәм бәйсез медианы рәхимсез бастыру шартларында уза. Соңгы елларда актив эшчәнлек алып барган һәм сәясәткә хәтта яшьләрне җәлеп итә алган Навальный штабларын Русия хакимияте экстремист һәм чит ил агенты дип атады. Аларга нинди дә булса теләктәшлек күрсәткән сәясәтчеләргә төрле киртәләр тудырыла. Алар сайлауга уза алмый. Медуза, Дождь, Азатлык кебек бәйсез медиа чаралары чит ил агенты булып танылды. Бу аларның эшен нык катлауландыра. Гудков, Пивоваров кебек сәясәтчеләргә каршы җинаять эшләре ачылды. Күбесе Русиядән китәргә мәҗбүр ителде. Бу күпләрдә сайлауга ышанычны киметә, аның легитим булуына шикләр тудыра. Сайлауны нәрсә ышанычлы итә? Азатлык аның төп билгеләрен атый. Тигез конкуренция. Сайлауда теләгән һәр кеше катнаша һәм сайлана алырга тиеш. Әйтелгәнчә, быелгы сайлауда катнашырга теләгән бәйсез оппозициягә күп санлы киртәләр куелды. Оешмалары тыелды, вәкилләре нигездә сайлауга уздырылмады. Бар намзәтләргә дә үз карашларын киң халыкка җиткерү өчен бер тигез мөмкинлекләр булдырылырга тиеш. Русиядә андый мөмкинлекләр нигездә курчак федераль партияләргә, бигрәк тә хакимияттәге фиркага гына бирелә. Сайлау процессы бәйсез күзәтүчеләр, шул исәптән чит ил күзәтүчеләре өчен дә ачык булырга тиеш. Элекке елларда Русия сайлауларына күзәтүчеләрне күпләп әзерләгән Голос оешмасы да быел чит ил агенты дип танылды. Быелгы сайлауда ОБСЕ күзәтүчеләр дә булмаячак. Оешма Русия хакимияте керткән квоталар җитәрлек түгел дип саный. Тавышны санау гадел һәм үтә күренмәле булу шарт. Моның өчен видео күзәтү кебек усуллар да киң кулланыла ала. 2020 елдан Русия хакимияте 3 көнлек тавыш бирү гадәтен кертте. Белгечләр бу практика тавыш бирүдә һәм аны санауда хәрәмләшүләргә юл ача дип саный. Төнлә, мәсәлән, кирәкле тавышлар өстәлә ала. Видео күзәтү дә быел бөтен кулланучыларга ачык түгел. Аларны фирка вәкилләре генә карый алачак. Дума сайлаулары Русиядә авторитаризм шартларында уза. Демократик таләпләр үтәлмәгән чиракта сайлау гомумән кануни була алмый. Сез тавыш бирергә җыенасызмы?